Газиз тавышлар. Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Күренекле әдип Риза Ишмуратның газиз тавышын ишетик. Хәзер без сезнең игътибарга Татарстан радиосының Алтын фондында сакланучы 2 язма тәкъдим итәбез. Аларның беренчесе 1989 елга карый. Татарстан китап нәшриятында Хәсән Туфан турында «Ак чәчәк атар иде» дигән истәлекләр китабы басылып чыккач, радиода мөхәррир булып эшләүче яшь шагыйрь Рафис Корбан китапка кагылышлы тапшыру оештыра. Һәм анда катнашырга Риза Ишмуратны, Гомәр Бәшировны, Мәхмүд Хәсәновны чакыра. Тапшыру шул елның 5 ноябрендә эфирга чыга. Хәзер без шушы язмадан бер өзек тыңларбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, сезне «Ак чәчәк атар иде» дигән тапшыру тыңларга чакырабыз. Микрофон алдында редактор Рафис Корбанов. Исәнмесез, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Татарстан китап нәшрияты күренекле татар совет шагыйре Тассырның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Хәсән Туфан турында истәлекләр туплаган «Ак чәчәк атар иде» дигән китап бастырып чыгарды. Хәсән Туфан һәркемнең күңелендә тирән ис калдырган, зур һәм якты шәхес. Аны күреп белгән, аның белән якыннан аралашкан кешеләр әдип хакында аеруча матур, кадерле истәлекләр саклыйлар. Хәсән ага башкаларга карата гаять игътибарлы, кичи күңелле кеше була. Ул беркемнең дә үтенечен кире какмый, берәүне дә ярдәменнән ташламый. Китапка үзе гаять авыр, катлаулы тормыш юлы, язмышның кыен сынауларын үтеп тә, тормышка, кешеләргә, бигрәк тә поэзиягә олы мәхәббәтен саклап калган. Һәм иң мөһиме, аны кешеләрнең үзләренә бүләк иткән бу олы шәхес хакында бик матур истәлекләр тупланган. Бүген без үз алдыбызга бу китап хакында тәфсилләп сөйләшүне максат итеп куймадык. Бәлки, шушы кыйммәтле җыентыкта истәлек белән катнашучы кайбер әдипләребезнең чыгышларын гына ишеттерергә телибез. Иң әүвәл Хәсән Туфанның яшьлек дусларыннан берсе булган әдибебез, драматург Риза ага Ишмуратка сүз бирергә булдык. Риза ага, әлбәттә, Хәсән Туфан белән 20нче еллардан ук таныш, дус буларак, шул җырларга караган истәлекләре белән уртаклашырга тели. Риза бай, менә Хәсән Туфан Бишбалта мәктәбендә укыган вакытта иде, ул бит Габдрахман абыйларда торган фатирда, ул мәктәп директорында. Менә сез анда килеп биргәнсез инде, дуслар булгач. Менә шул истәлекләр бер-ике истәлек искә төшерә алмасын икән шул вакыт вакыйгалар турында. Туфан турында истәлекләр минем бик күп. Аларны бик күп сөйләргә мөмкин. Һәм менә шуларның берсе безнең дөньяга, аның әле шагыйрь булып дөньяга чыгып килгән чагында гына ул укытучы булып эшләде һәм Габдрахман абзый белән аның квартирында бергә яшәде. Менә шул вакытта без аның янына, мен дә, Кутуй да, аның иптәшләре Такташ да һәм башкалар да, минем иптәшем Сәадәт ханым да еш кына йөридек. Бигрәк тә минем хәтердә калган истәлекләрнең берсе 26нчы елның янында кунакта булуыбыз. Менә бер вакытта кергән минем янына. Риза, әйдә ди Туфан дус янына барыйк ди. Кибә белән барыйк ди. Бик күңелле, матур булыр ди. Ул чакырып та китте безне ди. Ярар, мин әйтәм, һәм кибә белән бик матур кояшлы көндә зур су аша, ул вакытта су бик нык ташыган ди. Бишбалта үзе аерылып тора ди, Казан шәһәреннән бардык. Һәм ул безне гадәттәгечә бик ачык йөз белән күңелле иттереп каршы алды. Рабига ханым Габдрахман абзыйның хатны ул бик хөрмәтләп барыбызны да Туфанның иптәшләрен ул бик ярата ди, каршы алды.
Biz indi ул кечне мотор иттереп үткәрдек. Әдәбият, сәнгать, шигырь, театр, артистлар, язучыларның тормышы, шагыйрьләр турында күп әңгәмә алып бардык. Чөнки biz ул вакытта төрле шәрәк стильдә язучылар. Безнең әйтик Кутой белән biz ул вакытта футуристлар, соловчылар дип, маяковчылар дип йөртәләр. Такташның үзенә бер агым символист шагыйрь дип йөртәләр дигән. Туфан ул да безнең белән bir яктан футурист та, символист та, реалист та. Без бик озак вакыт сөйләшеп, шигырьләр укып, белгәннәребезне теоретик яктан яклап, әңгәмә алып бардык. Сәгатьләр буе. Һәм менә йокларга кич булды, куна калдык. Туфанның бер урыны бар, кемгә тәкъдим итәргә дә белми. Мен әйтәм, син инде үз урыныңда үзең йокла. Әбез Такташ белән идәнгә җәярбез. Юк, инде үзем постельдә ятып, кунакларны идәндә яткырып булмый. Нишләргә? Шуннан соң Такташ тәкъдим китә. Барыбыз да бергә идәнгә ятабыз. Шулай иттереп, идәнгә урын җәйдек дә, Туфанны уртага алып, икебез ике яктан сөйләшү яткан кирештә дәвам итте. Һәм бер-беребезгә булган мәхәббәт Газап дәрәҗәдә көчле һәм менә бу истәлекле хатирә булып калды. Риза, менә аннан бу инде сезнең дуслыгыгызның бер хатирәсе. Әнә аннан арсың сезнең бит иҗади дуслык булган. Бергәләшеп иҗат иткәнсез. Менә сезнең октябрьнең 9 еллыгына багышлап куелган Йокы патшалыгында дигән сатирик комедиягездә ахырына шигырь кирәк булган сезнең. Менә шул турыда да менә ничек искә алмасыз икән. Бу Татар дәүләт академия театрында сәхнәләштерелгән беренче әсәрем иде. Әсәрне үзем яздым һәм театрның тапшыруы буенча режиссер буларак сәхнәдәгә дә үзем куйдым. Атаклы артистлар уйнады. Тарханов, Мухтар Мутин, Булгарская, Хаким Сәлимҗанов, Катиев һәм башка артистлар уйнадылар. Спектакль әйбәт кенә әзерләнә. Ләкин менә әсәрне эшләү процессында режиссер буларак һәм автор буларак эшләр процессында сизәм әсәрнең азагы эшләп бетмәгән. Аңа бер шигырь кирәк. Бик әйбәт бүтән эчтәлекне, бүтән пьесаның эчтәлеген дә ачып җибәрә торган һәм төгәлли торган бер шигырь кирәк. Көчем җитәрлек түгел андый әйбәт шигырьгә. Нәрсә әйтергә кирәк икән, нәрсәгә чакырырга, ничек төгәлләргә кирәк икәнен беләм. Менә шушны тиз генә әйбәт шигырь яза алмам кебек тоела. Шуны нишләргә? Тукта, мен әйтәм, минем шагыйрь дуслар күп бит әле. Такташ бар, Кутой бар, Туфан бар. Шуннан җигереп бардым. Фәлән Туфан дус спектакльне куям, төгәлләргә кирәк. Шуңа бер шигырь кирәк. Менә шул шигырьне син миңа язып бирсәң, рәхмәтләр әйтәрем дим. Ничә көн соң язып бирергә кирәк? Ничә көн срок бирәсең? Дус, көн түгел, сәгать кирәк. Миңа иртәгә кирәк, ул иртән. Әсәрнең бит син укып чыктың. Ул чыннан да бик укып чыккан. Эчтәлеген бөтенләйен беләсең. Аннан соң шигырьнең эчтәлеге менә шулайрак чакыру булырга тиешле. Әлеге качакларны фаш итә торган һәм үзебезнең илебездәге уңышларны күтәрә торган булырга тиеш. Ярар алай булса, тырышырмын диде. Иртәгә китермен. Сәгать 9-да 10-да мен көтәм. Иртән сәгать 9 тулмастан Туфан миңа үзенең язган шигырен китереп тоттырды. Укып чыктым. Бергәләп укып чыктык. Шул кадәр охшады миңа. Шул кадәр мин әйтергә теләгән фикерне шулай дөрес иттереп әйткән. Зур шатлык булды. Һәм әйтәм, рәхмәт дустым, бу мин моны кабул иттем. Һәм спектакль азагында аны төгәлләү, аның фикерен туры итеп ачу кирәк иде бу. Мин үзем аны сәхнәгә чыгып, бик әйбәт кенә киенеп тә, ясанып та, артистларча сәхнәгә чыгып, үзем кычкырып укыдым. Ул чакларда мин ярыйсы гына декламатор исәпләнә идем.
Artistlik gücüm ul kadar güçlü bulmasa da, lakin sahneden kışkırıp diklomatör olarak men Ufada okuganda da, Kozanda da tanılgan jigitlerinin birisi idim. Şulay ettirip, eserinin stiline turu götürüp, Yuko Patşalığındaki spektaklini şu Tufan şiiri bilen tamamladım. Şundan soň bu bit Oktyabrning 9 yıllığına bağışlanıp yazılgan eser. Tufan mene kelgende Riza elle bu şiirini bastırıp çıkarayım mı deyip, siz niçe karıyorsun deyip. Mesela niçe karayım? Eser seneki. Eser benim tarafından aytip yazılgan bulsa da, bütün yağı bilen senin özünün aytırga tilegen işlerine, uylarına da turu gelir. Şunun için bastırıp çıkar. Hem benim sözde bütünlüğü kodlaştırma, tulsunca ol senin eserin deyip. Hem ol Kızıl Tatarstan gazetesinde Oktyabrning 9. yıllığına basılıp da çıktı. Onun için bek zor koyda rahmetimni aytdım. Eser yaxşı matbuatda yangraş aldı, aybet recensiya verdiler. Rahmet Mansur Şirin. Ondan sonra siz bitinde Tufan'ın halk düşmanı deyip türmege oturtuluğu turunda da Türkler bilmeyen neseleri bilesiz indi. Mine onun sebepleri, şu ay halk düşmanı deyip tanılığının sebepleri Kışkırıp kına aytilgen bir ont degan şiiri. Mine şunun sebebi etip koydular. Ol şiirinin tuğun hem yazılığın men bek yaxşı bilem. Bir vaqtni şiir tutup kelgen. Riza dost men şiir yazdım hali. Ont degan şiir. Ol qiziqqina başlana. Anda mında yollar var. Sualım var Bolşevik deb başlaydı. Mayakovskiy o'zini o'zi otib tüzelmezlik hata işledi. Men o'zimni o'zim otmadım da, tek yuragim ellen işledi. Ma'nasi bilan shulay endi. Mana shulay ayttirib boshlana turgan şiir. Anda o'zining dunyoga qarashlarini suratlagan, o'zining ruhiy hallarini, iptashlarini, bizning turmushimizni suratlagan, zamanның barışın bütün fikirli şiir, diren fikirli şiir, felsefi şiir, bek aybet şiir. Tufan'ın en içtelikli şiirlerinden birisi. Anda bir de kontrrevolüsiya izlerge mümkün değil. Bine şunun için onu negizde, ulguna değil, endi anda endi bek köp sebepler de tapganlardır. Ont şiiri turunda engemede buldu. Tekşirgen vakitte antını okutalar Afzal Şamov'tan. Kontrrevolüsiya yok. Bunda diren fikirli cın manasında bizim faydamız için hizmet ete turgan felsefi fikirli eser deyip baha bere. Игътибарыгызга тәкъдим ителә торган икенче язма магнитофон тасмасына 1975 елның 10 сентябрендә язып алынган. Биредә әдип Таҗи Гыйззәт иҗатына карата фикерләре белән ортаклашкан. Tatar tiyatrının en güzel sıfatlarını özüne toplagan Tatar Devlet Akademi Tiyatrında icadi hizmet alıp baru işine Taji Gızzet özünün 30 yıldan artık ömrünü verdi. Talantlı dramaturg olarak da, artist olarak da Tatar Sovet Tiyatrının negiz taşını salıp anı üstürüşlerinin en körneklilerinden birisi idi ol. Anın ismin hiç şeksiz Galiaskar Kamal, Kerim Tinçurin, Şerif Kamal, Mirhaydar Feyzi, Fethi Burnaş gibi ataklı dramaturglar bilen birletten koyarga mümkün. Şatkılar, Nayomşik, Bişbulak, Taşkınlar, Maktavlı Zaman, İzgi Amanet, Şın Muhabbet piyesileri negizinde koyulgan spektaküller bilen tamaşaşılarının yüreğini titretti. Jılattı, küldürdü, mыңlandırdı, uylandırdı, aşkındırıp yana motor dünya tüzürge şakırdı. Taji Gızzet ismi bilen beylengen spektaküllerden birgine tamaşaşıda dulkınlanmışı, uylanmışı, tanışkına kite almadı. Dramaturgның en zor şatlığı, bəxeti hem gururluğu idi bu. Yarlı Hristiyan ailesinde tuğup, yaştan
тырыш хезмәттә үскән һәм әдәбият, театр сәнгате өчен кирәк булган олы талантлы өстенә искиткеч тырышлык, өлгüрлек, үз эшен чын күңелдән яратып эшләү, эшем эш, әсәрем әсәр булсын дип эшләү сыйфаты хас иде аңарга. Озак еллар буе Татар дәүләт академия театрында бергәләп эшләгән, хезмәттән тышта якын аралашып яшәгән кеше буларак, аның турында шуны әйтәсем килә. Үз иҗатына зур җаваплылык белән карый торган, намуслы, гадел, саф һәм йомшак күңелле. Ләкин гаделлек таләп иткәндә яхшы ук кырыста була торган кеше иде Таҗи Гыйззәт. Үз иҗатына карата нык таләпчән булды ул. Әйдә ярар әле, дип аннан-моннан гына бер әсәрендә эшләмәде. Минем пьесалар нигезендә куелган спектакльләр тамашачыга шарлык, аны дулкынландырырлык булсын, идея, художество сыйфатлары белән югары булсын дип эшләде. Пьесаларының социаль яңгырашына, идея эчтәлегенә зур игътибар бирде. Әсәр сәхнәгә куелып, тамашачы тарафыннан спектакль яхшы, бик яхшы дип кабул ителсә дә, матбугат һәм киң җәмәгатьчелек хуплап каршы алса да, күп кенә очракта Таҗиның үзен канәгатьләндермәде. Сәхнәгә куелган кайбер пьесасын ул кат-кат эшләп, кайберләрен күп еллар буе эшләп, классик әсәр булып калырлык өр-яңа пьеса тудырды. 23 елны сәхнәгә куелган Талир тәңкә пьесасыннан 34 елны Чаткылар драмасы туды. 25 елны язылып сәхнәгә куелган Тар эчтәлекле, кечерәк кул наемшик пьесасыннан киң колачлы, тирән эчтәлекле, Таҗи Гыйззәтнең генә түгел, татар драматургиясе һәм театры үсешендә зур роль уйнаган наемшик музыкаль драмасы туды. Бу музыкаль драма халкыбызның яраткан композиторы Салих Сәйдәш иҗады үсешендә дә күренекле урын алып тора. Сәйдәшкә синең иҗадың киң колачлы, язган музыкаларың күп, үзең шуларның кайсысын иң уңышлы саныйсың дип сорау биргәндә, ул наемшикка язган музыкамны дип җавап бирә иде. 20-нчы еллар ахырында, шулай ук 30-нчы елларда Татар дәүләт академия театрында Сүлвә Вәлиев режиссерлыгында куелган наемшик спектаклен тамашачылар бик яратып карыйлар иде. Әгәр бу зур колачлы музыкаль драма Татар дәүләт академия театрының яңа кешеләре тарафыннан, аларның яңа иҗади казанышлары күзлегеннән чыгып сәхнәгә куелса, шиктә юк, бүген дә ул зур уңышлар белән барыр иде. Ташкыннар драмасы Таҗи Гыйззәтнең иң яхшы әсәрләреннән берсе. Беренче мәртәбә академия театры сәхнәсендә куелгач ук, аны талантлы режиссер Гомәр Исмәгыйлев куйды. Тамашачылар алкышлап каршы алдылар. Совет җәмәгатьчелеге матбугат спектакльгә, иң башлап пьесага югары бәя бирде. Авторга шулар белән канәгатьләнергә бик мөмкин иде. Әмма үз иҗатына зур талапчанлык белән карый торган, уй һәм хисләре ташып торган Таҗи Гыйззәт драманың беренче варианты белән генә канәгатьләнмәде. Аны еллар буе кат-кат эшләп, Ташкыннарны трилогия итеп, ягъни мустақил кисәкләрдән торган 3 пьеса итеп эшләде. Шулай итеп, драматургиябыз хазинасы Шомлы көннәр, Даулы көннәр һәм ниһаять Данлы көннәр исемле драмалар хисабына байды. Югарыда саналган әсәрләрне генә түгел, башка әсәрләрендә ул зур җаваплылык сизеп, тырышып эшли иде. Тагын бер мисал. 33-нчы ел, ул елларда мин әле Татар дәүләт академия театрында художество эшләре җитәкчесе. Таҗи Гыйззәт үзенең 5 бүләк исемле драмасын алдыма китереп куйды да, мин инде моны 7-нче тапкыр 7 вариант эшләп чыктым. Сәхнәгә куйсагыз, шушы килеш куясыз, куймасагыз куймыйсыз, артык бер юлында төзәтеп язасым юк диде. Әсәрне укыдык. Режиссерлар коллегиясе дә
Художество советы да оңай бәя биреп репертуарга кертте. Гәрчә берникадәр вакыт тоткарланыбрак сәхнәгә куелса да, Таҗи Гыйззәт каләменә хас үткен конфликтка, тулы канлы характерларга бай булган тирән эчтәлекле бу пьеса нигезендә туган спектакль зур уңыш белән барды. Бу спектакльгә дә Салих Сәйдәш үзенең иң гүзәл музыкаларын бүләк итте. Театрда зур яңраш алган биш бүләк драмасы туды дөньяга. Авторга бу очракта да тынычланырга мөмкин иде. Ләкин тынгысыз Таҗи тынмады. Түзә алмады. Биш бүләк яңадан сәхнәгә куелган вакытларында тагын кат-кат төзәтеп, әсәрне камилләштерә барды. 53-54 елларда көнен җылында ачык кына хәтерләмим. Таҗиның фатирына килсәм, ул архивын барлап, пьесаларның төрле вариантларын тәртипкә китерү белән шөгыльләнә. Биш бүләк нөсхәләренә карап сорау бирәм. Таҗи дус, ничә тапкыр язып чыктың инде бу әсәреңне? Дим. 14 тапкыр, 14 вариант ди ул гадигән әйтеп. Юк, ул зарланмый. Кемнәрдер мине кат-кат язарга мәҗбүр иттеләр дигән уй аның башында да юк. Чөнки бу үзенең эше, намусы эше. Халык күңеленә охшарлык югары сыйфатлы әсәр тудыруга ниятләнгән язучының аны нык уйлап, игътибар белән кат-кат язу кирәклеген бик табигый аңа. Әйтергә теләгәнем шул. Табигый талантлы аркасында гына түгел, үз иҗатына әнә шулай җитди карап, армый-талмый эшләп, драматургиябыз хазинасын классик әсәрләр белән байыткан кеше ул Таҗи Гыйззәт. Партия һәм дәүләтебез халкыбызга күрсәткән зур эшләрен тәкъдир итеп, аңа Тәэсир һәм РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем бирде. Яшь язучыларның һәр кайсына мин үзләренең иҗат эшләрендә Таҗи Гыйззәттән үрнәк алырга киңәш бирер идем. Сез күренекле әдип Риза Ишморат тавышын ишеттегез.